Әлбәттә, җәмгыятебездәге тынычлык, тигезлек, гаделлек мәсьәләсе ул һәрвакыт беренче урында. Телләр өйрәнү мәсьәләсе ул менә шул ук гаделлек мәсьәләсенә, баланс мәсьәләсенә карый. Әлбәттә, телләрне өйрәнү сыйфатын арттырырга кирәк. Бүген сүз рус телен өйрәнү сыйфатын арттыру турында да бара. Шул ук вакытта татар телен өйрәнү сыйфаты да республикабызда ул сораулар тудыра. Шуңа күрә ул киеренкелек тудырмасын өчен һәм гаделлекне, балансны саклап калу өчен бу мәсьәләдә караш үзгәрергә тиештер. Телләр мәсьәләсендә республикабызда уникаль ситуация. Бездә хәтта 3 телле гражданнар саны да бик күп. Республикабызда яшәүче чуаш, удмурт, марый, мордва халыкларының зур өлеше алар 3 телле халыклар. Чөнки республикабызда аларның туган телләрен өйрәнү өчен дә тиешле шартлар тудырылган. Шул ук вакытта мәктәпләрдә алар рус һәм татар телләрен дә тиешле дәрәҗәдә сыйфатлы итеп укыйлар. Шуңа күрә 3 телле гражданнарыбыз булу Россия Федерациясендә ул әле менә уникаль ситуация булып тора. Киләчәктә бу уникальлекне дә саклап калу кирәк. Һәм җәмгыятьтәге киеренкелекне бетерү юлларында эзләргә кирәк. Бүген президент үзенең юлламасында милли университет турында да сүз кузгатты. Сезнең бу мәсьәләгә карашыгыз? Бу өмет чаткысы уята, чөнки милли университет, милли педагогика университетын яңадан торгызу ул актуаль мәсьәлә республикабыз өчен. Чыннан да менә бу глобальләштерү, унификациялау мәсьәләсе бер яктан үзенең югары белемнең бәлки сыйфатын арттыруда уңай ролен үтәсә дә, әмма без күрдек, үз мисалыбызда күрдек, бу милли мәсьәләләргә дә тискәре йогынты ясарга мөмкин икән. Шуңа күрә без әлбәттә федераль стандартлар буенча эшли торган университетларны да хуплыйбыз, әмма үзебезнекен дә кире кайтару кирәк икән. Бу яңалык буларак яңгырады бүген. Димәк, аның әле ныклы адымнары да булачак. Татарстан Республикасы ул милли сәясәт буенча менә Россия Федерациясының дәүләт программасы бар, милли сәясәт буенча. Анда адымнар билгеләнгән, менә киләсе 10 елда нәрсә эшләнәчәге. Әмма әйтәсем килә, без Татарстан бу программаның күп пунктларын үтәп, инде алда баручы төбәк. Әйтик, менә кичә генә мин Мәскәүдә булдым. Россия Халыклар Ассамблеясының президиум утырышы булды. Анда күп кенә төбәкләр үзләрендә ресурс үзәкләре булдыра башлау турында сөйләделәр. Бер өлкәдә 200 квадрат метрлы ресурс үзәге булдырылган икән. Татарстан Республикасында 8 халыклар дуслыгы йорты эшли. Без үткән атна Азнакайда ачтык. Аның мәйданы 2000 квадрат метрдан артык. Бер Азнакайда 2000 квадрат, әйтик Россиянең бер субъектында 200 квадрат метр белән горурланалар. Шуңа күрә Россия Федерациясының милли сәясәте программасы нигезендә эшлибез дисәк, без лидер регион, бу эшне дәвам итәргә кирәк.